Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көншығыш хабарлары, студияда Лия Сәлимжанова, бүгінгі программада. Капиталь ремонтны көтергеме юкмы? Нешін холы күрезелі китерге мәжбур? Йыртта урнаштырылған түзілеш босқышлары не кері алғаннар? Үзек майдан үзгәрі хам сәхнәнің идәні яңартыла, милли бейрамге тағын нинди әзірлік ішләрі жәйілдірілген. Оғайштан оғайшқа кім сикрә, Лениногорскида сусар видеоға ләккән, оны кім танып алған? Әлмәтнең Пушкин урамындағы 33-нче йортта яшәүчеләр капиталь ремонтқа өмәтләнә. Бер ай элек 5 ҡатлы йортта төзелеш баскычлары урнаштырылған. Ремонт эшләре башланыр төсле иде. Тик күпмедер ваҡыт узғач конструкцияларны сүтә башлылар. Объектта эшчеләр дә күрмәй. Дәрәҗә компаниядан сорауларға җавап булмағач, йортта яшәүчеләр безнең телекомпанияға мөрәҗәгать иттеләр. Ремонт булырмы соң? Вот до таких дней дожили мы, на ромашке гадаем. Будет, не будет ремонт, будет, не будет, хором. Будет, не будет, будет, не будет. Пушкин урамындағы 33-нче йорт подъезды янында халық капиталь ремонт күрергә насып булырмы дип борчыла. Бирдә яшәүчеләр һәм аларның проблемасы турында телевизор караучылар безнең сюжетларның берсеннән белгән иде. Только халада начинаются. Я дежурные свои валенькие одеваю. Гүлнур Шакирова фатирда йөргән итекләр белән истә калган. Моның сәбәбе фатирда суы һәм дымлы булуы. 1981 елгы йортта капиталь ремонтның төзелгәннән соң үткәрелгәне юк. Дәрәҗә компанияның ялгышуы сәбәпле капиталь ремонт 2026 елга күчерелгән. Хата ачыкланғач, эшләрне үткәрү датасы 2021 елга билгеләнә. Гүлия Рамазанова бирдә 12 ел яши. Аның фатирында кышын салкын, җәен дымлы. Үз кеше белән җылытып карау да ярдәм итми. Гүлия күңелле яңалык белән уртаклашу өчен төзелеш конструкцияләрен фотога төшерә. Әмма шатлык озакка сузылмый. Бер ай чамасы вакыт узгач, 2 июнь көнне эшчеләр ремонтны башламыйча баскычларны сүтеп кайтып китәләр. Бирдә яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, идарәче компаниядә аларның сорауларына ремонт булачак дип җавап бирәләр, тик тугай срокларын атамыйлар. Йорт кошында иске балалар мәйданчыгы бар, аңа халык кымны үзе чиләкләп ташыган. Әмма ишек алдын реконструкцияләү турында хәтта хыялланмыйбыз да, йортны ясасыннар иде диялар. Идарәче компаниядә документлар белән проблема булу сәбәпле ремонт туктап калды дип аңлаттылар. Тұрақ коммуналь хужалық департаментында түзіліш басқышлары көрші йұртта ремонт өткәруші башқа подрядчы тарафынан ялғыш урнаштырылды деп ашықлы кірттілер. Торгларда қатнашу үшін 33-нче йұрт бойынша проект смета документлары тапшырылған, әмі сатулар әлі узмаған. У нас в этом году 36 домов включены в программу капитального ремонта. На эти дома конкурс уже. Быйыл капиталь ремонт программасына 36 йорт кертелгән. Әлеге йортларга конкурс үткәрелде, подрядчы билгеләнде. Бу йорт исә узган еллардан экономияләнгән акчага ремонтланачак. Шушы көннәрдә сатуларга документлар әзерләнә, подрядчы билгеләнәчәк. Әлеге йортка ремонт ясауга 14,5 миллион сум акча бүленә. Подрядчик будет определен, и сразу мы встаем на этот дом, соответственно, ремонтом на 14,5 миллиона рублей. Оның датасы әлегә билгеле түгел. Ақшешәктә күрәзәлек итеп, халық ремонт барыбер үтәчәк дип өмитләнәм. Без бу темага кабат әйләнеп кайтачакбыз. Тизен фаразларның дөрес булу-булмауын сезгә дә хәбәр итәрбез. Ауыллар ни дәрәҗәдә төзек, халык анда ничек яши һәм нәрсәне яхшыртырга кирәк? Зәй районы авыл җирлекләре башлыклары семинары эшендә әлеге мәсьәләләр күтәрелде. Комиссия 6 җирлекне карап чыкты һәм аларның һәр кайсысында шартларның ни дәрәҗәдә уңайлы булуын бәйләде. Зәй районы башлығы Разиф Каримов айға 2 тапқыр күшмә семинарларда ауыл жерліклері башлықлары білен үшірашылар өткәрі. Башлықлар ауылының нешік ешәуін, нинде үшілер башқаруын һәм проблемаларын жеткірі. Бұй ұлы районның бір үлішін қолайшылап, бір ұлы бір неше ауыл жерлігінде семинар өткәрі турында қарар қабыл етілді. Үшірашу графигіна 6 ауыл жерлігі кіртілген еді. Мұнда үшірашылар барышында түзікләндіру, социал, мәдени күн күріш объектларының су һәм газ хужалығының тұрышына бәйе берілді. Ауыл тормышының башка аспектлары да күп. Семинар югары Шипкә ауыл җирлегендә башланды һәм югары Кибәче, Бигеш, Парушик ауыл җирлекләрендә дәвам итте. Семинарда катнашучылар балалар мәйданчыкларын, сабантуй үткәрү урыннарын, янгын генераторларын карадылар. Крестьян фермер хуҗалыгы эше белән танышу очрашуның төп максаты булып тора. Бигеш ауыл җирлегенең Кәрәкәс авылында кунакларга уңышлы эшләп килүче һәм үсештәге кошчылык хуҗалыгын күрсәттеләр. Тикшерү барышында гражданнарның үзара салымы хисабына ремонтланган яки төзелгән объектларга төп игътибар бирелә. Мәйданчыкларны карап чыкканнан соң нәтиҗәләр ясалды.
Әлмәттә Сабан туйға әзерләнәләр. Шәһәр мәйданында ойышма вәкилләре һәм волонтерлар эшләде. Трибуналарның буяулары яңартылды, кирпеч диварлары тәртипкә китерелде. Территорияны шүп-шардан чистарттылар. Үзәк сәхнәне дә бәйрәмгә әзерлиләр. Идән япмасын да алыштырачаклар. Волонтерлар арасында Әзербайҗан диаспора вәкилләре дә бар иде. Алар 10-нчы ел инде мәйданчыкны әзерләргә булышалар. Моннан тыш төзелеш материаллары белән дә тәкъмин итәләр. Мәйданчыкның әзерлеген комиссия тикшерде. Алар шулай ук сусаклагыч янындагы зонында карадылар. Әлмәт Сабан туен 13 июньдә билгеләп үтәчәкләр. Әлмәттә Сабан туй көнне шәһәр мәйданына кадәр транспорт йөрәчәк. Троллейбуслар иртәнге 9-дан көндүзге 3-кә кадәр Панорама сәүдә үзәге, РТС бюросы һәм Тельман урамындагы элеккеге Мегаполис күңел ачу үзәге бинасы яныннан китәчәк. Әлмәттә шәһәр күле ярында 200 төп усак утыртылды. Агачларны биокласларда белем алу өчен мәктәп укучылары үстерде. Экологлар көненә 500 төп үсемте үстерә. Быелның көзенә 100 мең яшь агач утыртырга планлаштыралар. Алар Татарстанның Әлмәт һәм Азнакай районнарында утыртылачак. Триплоидлы усак юкка сайланмаган. Агачның бу төре Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы шартларга аеруча тотрыклы. Шулай ук һавадагы зарарлы мәндәлләрне активрак йота. Мәктәп укучылары орлыклардан үсентеләр үршетә һәм аларны лаборатория теплицаларына утыртуга әзерлиләр. Татарстанның көньяк-көнчыгышында нефтьчеләр Әлмәт, Азнакай һәм Ютазы районнарында 6 биологик сыйныф ачты. Бөгелмәдә домофонга зыян китерүче яшүсмерләр ачыкланган. 4 июньдә дежур частенә җирле компаниянең баш инженеры мөрәҗәгать итә. Ул хәбәр иткәнчә, кемдер Бауман урамындагы бер йортның подъезд ишекләре домофонына зыян салган. Полицейскийлар моны 9 һәм 7 яшьлек яшүсмерләр эшләгәнен ачыклый. Аларның әтиәниләрен җаваплылыкка тартачаклар. Ә тәртип бозучыларның үзләре профилактик исәпкә куелачак. Әлмәт районында йөк машинасы капланган. Юл транспорт хәлакәте 7 июньдә кич белән Яршалы Зәй Әлмәт трассасында теркәлгән. 1971 елгы ГАЗ-САЗ машинасы руле артында утыручы Зәйдән Әлмәт ягына хәрәкәт иткән. Автоинспекторлар башлангыч мәгълүматлары буенча машина йөртүче юл хәрәкәте иминлеген тәкъмин итүче тизлек сайламаган. Нәтиҗәдә йөк машинасы юл читенә чыга һәм як-якка әйләнә. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә машина йөртүче медсанчастька соңрак өенә озатыла. Әлмәттә бөтен дөнья кан доноры көненә багышланган акция узачак. Ул дөньяда мөмкин кадәр күбрәк кешеләрне кан тапшырырга чакыра. Акциядә 18 яшьтән өлкәнрәк һәркем катнаша ала. Донор үзе белән СНИЛС һәм паспорт алып килергә тиеш. Донорның медицина күрсәтмәләре булмауы шарт. Шулай ук кан тапшыру процедурасы алдыннан спиртлы эчемлекләр кулланырга һәм майлы ризык ашарга ярамый. Иртән җиңел аш, шигәр белән чәй эчү рөхсәт ителә. Әлмәттә 7-нче джаз фестиваль көтелә. Ул 20 июньдә шәһәр паркында үзәк сәхнәдә узачак. Концерт 3 сәгать дәвам итәр дип көтелә. Анда шәһәр һәм республика джаз музыкантлары һәм коллективлары чыгыш ясаячак. Чараны Әлмәт музыка көллияты белән бергә Әлмәт джаз клубы үткәрәчәк. Керү ирекле, бәйрәм кичке сәгать 6-да башлана. Леногорскида гадәти булмаган җәнлек видеокамера кадрларына эләккән. Автор язманы интернетка урнаштыра һәм хайванны урман паркында югарырак урнашкан ок ротондада күрүен сөйләп бирә. Комментарийларда җәнлек турында актив фикер алыштыралар. Кемдер аны күзән яки ос дип атады, күпчелек агачлар буенча бары тек сусар гына йөри дип язды. Моны эксперт биологтар раслады. Әлмәттә Мәрҗәни урамындагы 139 А номерлы йорттан Белоглазов урамындагы 149 номерлы йортка кадәр юл ябылачак. Транспорт өчен хәрәкәт 12 июньнән 30 июньгә кадәр ябылып тора. Бу мөселман дини мәгърифәт үзәген төзекләндерү кысаларында канализация челтәрен сузу буенча эшләр башкару белән бәйле. Наркотикларга юк, нәкъ менә шундый исем астында Баулыда йөзү буенча ярышлар узды. Анда 7 яшьтән алып 11 яшькәчә 80-гә якын бала катнашты. Тугыз яшьлек Никита Кузнецов йөзү белән 4-нче ел шөгыльләнә. Ярышларда туган җирендә генә түгел, башка шәһәрләрдә дә йөрүш катнаша. Бу юлы да ул берничә дистанция узды. Йөзүчеләрнең үзләреннән тыш бирегә күп кенә җанатарлар, ата-аналар, әби-бабайлар җыелды. Башкалар кебек үк Никитаның әнисе Илмира улы өчен җан атып, аның йөзүен спорт мәктәбе фаесында махсус урнаштырылган экранда күзәтеп торды. Ярышларда берничә ел йөзү белән шөгыльләнүче тәҗрибәле йөзүчеләр дә, һәвәскәрләр дә катнашты. Алар арасында йөзүгә быел гына йөрү башлаучылар да бар иде. Барлык катнашучылар да берничә дистанция уздылар һәм төрле йөзү техникасын күрсәттеләр. Икмаклау этабында эстафета оештырылды.
Татарстанның күне күн шоғышында болған вақияларыны әр күнне телекомпанияның рәсми сайтында күзетіп тұрға мүмкін. Эфирда яңғыраған барлы хабарларыны интернетті да құрға бола. Мұның үшін өз смартфон камерағыз білен QR-кодны түшіріп алып, сайтқа кіре керек. Берді сіз барлық топшырулар қызықлы мәғлүметлер білен тоныш аласыз. Өзіңіздің борышыған сұрауларыны үйілі мүмкінлігі де бар. Экранарда көрген номер бойынша WhatsApp-та хабар қалдырығыз. Бүгінгі мен шулар, мен сіздің білен сау болашам, сау сәлемет болығыз. Өзіңізді сақлағыз, коронавирустан прививка да жасарға ұмытмағыз. Оны жасату бек жеңіл.